Hayırlı kиш, хатын kızның матурлыгы бөтен күрке ана булуда. Шагирның әлеге мәгълүм юллары гаять тирән мәгънәгә ия. Ләкин без бу мәгънәнең бөтен асылын, тулылыгын аңлап җиткерәбезме соң? Бүгенге тапшыруыбыз шул хакта. Исәнмесез, кечкенәдән кыз балага курчак, малайларга уйнарга дип машина алалар. Шул рәвешле без үзебездә сизмәстән хатын-кыз һәм ир-егетләр булып тәрбияләнәбез. Тик үсеп җитеп, аңлы була башлагач, безнең бу уенны дәвам итәсе килми. Нәтиҗәдә демографик кризис яки көтеп алынмаган балалар, ятимнәр. Шулай дим дә, шаккаттым әле Илфат. Әниләр җәмгыятьнең күпме йөген үз җилкәләренә салып, һәм җәмгыятьнең күпме проблемаларын әниләр хәл итеп яши икән безнең. Менә шушы җәмгыятьнең авыр йөген тартып алып бара ала торган затларны тәрбияләргә сәләтле микән. Бүгенге чорны, менә узган елга, бер 15-20 ел элек булган чор белән чагыштырып караганда, бүгенге чорны хисап заманы дибез. Бүгенге көндә, иртәге көнгә дә, берсе көнгә дә, аннан тагын 1 елдан, 2 елдан, 3 елдан нәрсә буласын, без алдан планлаштырып эшләргә, яшәргә мәҗбүрбез. Чөнки карьера, финанс мәсьәләләре барысы да бүгенге көндә икенче төрлерәк хисаплана. Элекке белән чагыштырганда. Һәм менә шушы бүгенге җәмгыятьнең бүгенге менә таләпләрен искә алып хисаплаганда, ана булу өчен иң оптималь вакыт ничә яшьтә икән? Дөньяга киләчәк бала өчен дә, әни өчен дә иң оптималь, иң яхшы чорул 25-тән 30-га кадәр дип саналар. Таләпләр шулай дип әйтәләр. Әмма хәзер үзегез әйткәнчә тормышлар бөтенләй икенче якка үзгәрде. Әни кеше, булачак әни иң беренче үзенең матди хәл турында уйлый, чөнки баланы каядыр кайсыр пешмәк алып кайтып утыртырга кирәк бит әле. Аны шатырга чиртергә, үстерергә. Яшькә бәйләмәс идем, чөнки иң беренче монда тәрбия, әгәр дә ул тулысынча тәрбия алды икән, дөньяви һәм дини белемнәрен алып, тәрбияне алды икән, мин уйлыймын, ул җиткән. Кияүгә чыгып, үзенең гаиләдә мин ана дип аңлый алып, шушы җаваплылыкны ала алса, әлбәттә шул вакыттан башларга тиешле булачак. Алалса. Хәзернең сүзне истәп шуны әйтим, монда законда үзенең сүзе бар. Әлбәттә, күп очракта без менә монда сөйләшкән вакытта, гадәттә сөйләшкән вакытта без бит инде уйлыйбыз, никахта турырга тиеш бала, шулай бит. Бәхетле булу өчен ул никахта булырга тиеш. Алла алдында, җәмгыять алдында, закон алдында шулай. Ә никахка керүнең хатын-кыз белән ир кешенең яше аның 18-дән соң, 16-дан соң, 16 яшендә яки 16-дан да иртәрәк кайбер республикаларда никахка керү рөхсәт ителергә мөмкин, ләкин бичарадан нишара. Менә ул бичарадан нишара никахка кереп тулган бала әнисе бәлиг булганчы, минемчә безнең җәмгыятькә кирәкле яки ананы бәхетле итә торган бала булуының бик шиклендә. Димәк инде, менә шушы яшьтән бала табарга мөмкин дигән аерым бер кануны юк. Кануны юк, ләкин менә никахта табарга уйлаган кеше, димәк, 18-не көтәргә кирәк. 18-не көтәлмәгәннәр икән. Аларга әлбәттә аерым бер карар белән 16-дан да мөмкин. Әйтеп узганча, 16 тулганчы да аерым карарлары искәрмә рәвешендә рөхсәт итәргә мөмкиннәр, ләкин булар гайри табигый хәлләр, буларны кагыйдә буларак карап булмый һәм мондый, минемчә, мондый никахларга да, мондый балаларны тудыруга да өндәргә кирәк түгелдер бер студиядә. Менә хәзрәт тә ул турыда әйтте, Мәдинә ханым да ул турыда әйтте, башкалар да шул. Димәк инде монда физиологик, медицина проблемалары гына түгел, тәрбия кешенең рухи яктан да хәзерлеге, бөтенлеге кирәк. Безнең чираттагы сюжетыбызның герое Наиләгә ире белән ЗАГСта үзләренең никахларын теркәү өчен, үзләренең ир белән хатын икәнлекләрен теркәү өчен махсус рөхсәт алырга туры килгән. Чөнки Наиләгә балага узганда да һәм кияүгә чыгарга карар кылганда да әле 16 тулмаган була. Мин әле ул вакытта бала идем, минемчә. Ничек тордың, ул миңа уен кебек булдымы соң инде? Белмим даже. Наилә туй хатирәләрен әле дә сагынып искә ала. 1999 елның августы. Ире Айратка 22, ә аңа 15 яшь. Без өйрәнештек, бала өчен бит инде, балага тормыш бирер өчен шулай булды. Иң бәхетле көн һәм бала тапканда инде иң бәхетле көн булды. Аборт ясату дигән нәрсә. Башта бары исәптә, аннары соң минем битәшем бик не булды инде. Юк, табасың диде инде, таптым. Элегрәк бер бала табасым килмәде. Менә үзем дә аптырыйм шуңа. Менә андый әйбер хис андый булмады. Ул бит хатын-кыз кияүгә чыгу белән бала табасы килә бит, бала алып кайтасы килә. Андый хис булмады. Менә ул хәзер үлгән, хәзердер инде минем. Әйме кызым.
Кечкенә Зөләйха Фәнис белән Резиданың көтеп алган беренче сабыйлары. Танылган җырчы Резида Шәрәфиева кызын үзенә 40 яшь тулган көннәрдә таба. 40 яшьтә бала табучыларга караганда әле балиг булганчы әни булырга өлгергән кызлар күбрәк икән. Мәсәлән, яшь әниләргә бәби табарга ярдәм итү буенча махсуслашкан Казанның 4нче бала табу йортында 14 яшьтән 18 яшы тулганчы бәби тапкан хатын-кызлар сон ягыннан 2нче урында. Ул үзе дә балагына бит әле. Ул балага инде тәрбия бирәсең ул. Аның шул әнисе карый, кызын да, бу кызның баласын да карый. Икесен дә тәрбияли. Ул ата-анага да авыр. Бала карыйдыр дип тәрбияли алмый инде ул яшьтә. Аның әле үсмәгән, аңы үсмәгән. Әни миңа да тәрбия бирде инде. Шул вакытта мин балага бирдем инде. Менә шулай булды. Ничектер икәү бергә без тәрбия алдык бала белән. Яшь әниләр гаилә мәшәкатьләренә чумып, яшьлекләрен һәм күңел ачу, белем алу мөмкинлеген югалта. Аларның яхшы эшкә урнашу шанслары да бермә-бер кими дип уйлаучылар бар. Тик 15 яшында йөккә узган Наилә моның белән килешми һәм әлеге калыплашкан фикернең киресен исбатларга тели. Башта мин детский садка кирдем эшләргә, кылдавчица булып эшләдем. Менә хәзер бухгалтерга укып бетердем дә, хәзер бухгалтер булып эшлим. Менә дальнейший киләчәктә дә инде институтка кирип, дальше больше хочу инде карьераны. Наилә карьера төзү турында гына түгел, уллары Дамирга иптәшкә бәби алып кайту турында да хыяллана. Киләсе йөклелек планлаштырылган, аның һәр ничкәлеге уйланылган булачак. 40 яшендә беренче баласын тапкан Резида Шәрәфиеваныкы кебек. Зөләйхага 20 яшь тулгач, сезгә 60 булачак мәсәләндә якын. Ансыр уйлыйбыз инде без. Ансыр уйлыйбыз. Ничә була инде? Ходай исәнлекне бирсен. Исән сау үсәргә ясын, тәвфиклы булып Алла бирсә. Җаен күрсәтер әле, нишлисең инде? Ничә була? Яшь мәсьәләсенә килгән вакытта, менә шушы ике гаиләне чагыштырып күрсәтеп, яшь мөһим түгел дигәнрәк фикер туды миндә. Иң мөһиме тәрбия, иң мөһиме менә шушы рухи әзерлек. Шулай да яшь физик, сәламәтлек ягыннан килгән вакытта анысын да читкә куярга ярамый бит. Алия ханым, әйтегез әле, сез врач, табиб буларак әйтегез әле. Менә физиологик яктан хатын-кыз ничә яшьтә өлгереп җитә ана булырга? Физиологияктан караганда 19 яшьтән 25 яшькә хәтле иң мөһиме беренче балага табырга хатын-кызга. Тәрбия мәсьәләсенә тукталыйк. Һәм менә бу иң мөһим, бүгенге тапшырыгыбызның да иң мөһим өлеше һәм тәрбия. Булачак әниләр нинди булуы шушы тәрбиядән тора. Һәм инде булачак тәрбияле әниләрдән тәрбияле балалар үсә дигән сүз дә бит әлеме? Шуңа күрә менә бу тәрбияне ничек, кайдан башларга кирәк? Иң беренче әнидән булырга тиеш. Гаиләдә. Аннары гына инде мәктәп кушыла, балалар бакчасы, аннары мәктәп кушыла. Без ярдәм итәбез генә балаларны тәрбияләргә. Әнидән тәрбия булмаса, безгә төзәтергә, мәсәлән, укытучыларга бик авыр була. Җәмгыятьтә дә ничек кенә урам яки мәктәп, яки балалар бакчасы дип әйтсәк тә тәрбияне, өйдә бирелгән тәрбияне, әни тарафыннан бигрәк тә бирелгән тәрбияне беркем дә боза алмый. Хәтта шул дин ягыннан килгәндә намаз укы мәсьәләсендә. Әти намаз укый, әни намаз укымый. Кыз булсын, малай булсын, барыбер әни укымадıysa намазны укымый. Әни укып, кыз булсын, малай булсын, әти укымаса, әнигә карап, малай да кыз да намазга баса. Ягъни алар бәйле һәм тәрбия иң беренче әни. Шуңа күрә иң беренче әнине тәрбияләргә кирәк. Сез үзегезнең өстегездән җаваплылыкны әниләр өстенә ябыштырырга теләмисезме соң? Ир кеше буларак. Әгәр дә булай яхшылап караганда ирнең тәрбиясе баланы тәрбияләгән вакытта бик әз генә, әз процент кына. Чөнки ир ул гаиләне гомумән тотып тора торган зат. Гаиләгә ризык алып кайта торган, гаиләне төрле һөҗүмнәрдән саклый торган һәм гаиләне гаилә иттереп булдыра торган зат. Нык иң төп тәрбиясе әлбәттә ул катнаша, ләкин иң төп тәрбия әнидән. Әти тәрбиягә катнашмаса ансыз булмый, әлбәттә, бер-берсенә кирәк, бәйле ул. Әмма иң төп тәрбия турында сүз бара. Илдус әфәнде, сезнең фикерегез, бездә менә шушылай тәрбия мәктәбе камилме? Кызганыч ки, бүгенге көндә безнең җәмгыятьтә, мин әйтәм инде үзебезнең татар милли җәмгыятендә дә гаилә институты җимерелгән. Бөтен фаҗига да бүгенге көндә шунда.
Чөнки безнең әле революцияга кадәр үзебезнең гаилә институты, бу теге укый торган институт түгел, бөтен кануннар җыентыгы, әхлак кануннары, җәмгыять кануннары, милләт кануннары, гаилә кору кануннары, бала үстерү, булар бөтенесе бер тәртипкә салынган булган һәм ул институтны тәшкил иткән. Октябрь революциясеннән теге гаиләне дәүләттән айыралар да, дәүләттән киресенчә балаларны дәүләт үзенә ала да, җәмгыяви дип таный да, шул вакытта җимерләмән моны төзәтү башлаганнар иде, әмма моны төзәтә алмадылар. Шуңа күрә бүген беренче чиратта демография мәсьәләсендә кузгадыгыз. Монда инде күп сөйләргә дә кирәкми. Эш биттеге акча бирелгән түгел, анда машина бирүдән зарплата бирәнсә дә әлбәттә кирәк. Сүз кузгалган икән, инде берештән біз үзебезнең мәгълүматыбызны гына җиткерик. Мәсәлән, безнең Россия демографик кризиска артка мәтәлүче илләрдән берсе, аска мәтәлүче. Бездә 100 хатын кызга 125 бала туры килә. Менә демографик кризис булмасын өчен 100 хатын кызга 215 бала туры килергә тиеш. Менә күпме бездә җитмәүчелек. Бу бит инде моның социаль проблемалары бар. Шулык менә шушы тәрбияви проблемаларда, шушы мәктәпнең безнең тиешенчә әле институтның әле тиешенчә җитлекмәгәнендәдер проблема. Җитлекләгән генә түгел, гомумән бүген шундый хәл килеп туды. Кем аның белән шөгыльләнергә дигән нида юк, үзенә күрә, оешмада юк. Мәгариф министрлыгы белән сөйләшәсең, алар әйтә, безнең өлешебез менә белем бирү һәм профессиональ яктан әзерләү. Социаль ниләргә, оешмаларга мөрәҗәгать итәсең, мәсәлән, безнең социаль министрлыгы, безнең эшебез менә теге балаларга пособиялар, ниләр менә бирү. Хәзер инде менә бу без ЗАГС системасында тудырырга карадык, менә шу гаилә системасын, чөнки гаиләләр бит инде туганнан алып үлгәнчегә кадәр ЗАГС системасы аша үтә. Анда да безгә әйтәләр, ЗАГС системасында ул аның эше түгел, аның эше теркәү һәм менә шушы юридик яктан мәсьәләне хәл итү. Менә бу мәсьәлә килеп терәлде. Димәк, гаилә институтын, мин атсызыклап әйтәм, гаилә институты булырга тиеш. Аның кануны, илаһи кануннар, булар бүгенге көндә бөтенләй каралмый. Менә хәзрәт ул мәсьәләне яхшы белә. Әмма бүген әле ул дәүләти канунга салынмаган, милли кануннар салынмаган, җәмгыять кануннар берникадәр дәрәҗәдә бар. Дөрес, әнә гаилә турында канун бар, аннан соң теге пособиялар, башка мәсьәләләре бар. Әмма әхлаки яктан каралмый бу мәсьәләләр. Шуңа күрә гаилә институты җимерелгәч, башыннан ук менә илаһи бозыклык китә. Менә без әйтәбез, бүген балаларның күпчелеге, дөресен әйткәндә, төзек никахта тумый. Төзек никах булмадымы, башыннан ук гаилә ширк дигән сүз. Ул минем генә сүз түгел, ул бөтен диннәрдә, бөтен җәмгыятьләрдә, бөтен ширк шылбыр буенча инде алга таба китә. Тапшырыбызда бүген менә булачак әни катнаша Гөлназ элек Зайнуллина иде, хәзер Сайфетдинова име хәбәрләр программасының журналисты. Инде ул Гөлназ минем үземә менә шәхсән менә хатын кыз, ана булырга җыйган хатын кыз тагын да нурларак, күркәмрәк булып күренә. Менә Гөлназда тагын да матурайып, шиберләнеп китте безнең. Һәм ул инде хәбәрләр программасында гаилә мөнәсәбәтләренә кагылышлы шактый гына сюжетларда әзерләгәнен мин аның беләм. Менә хәзер үзе әни булырга әзерләнә. Һәм менә элек сез теоретик яктан читтән карап күзәтә идегез бу проблеманы. Менә хәзер үзегез инде әзерләнәсез әни булырга. Менә бүгенге сөйләгән әйберләрдән чыгып сез нәрсә әйтә аласыз? Нинди мәктәп, бездә берәр мәктәп бармы менә шушы? Сезне кем өйрәтә әни булырга? Мәктәп бар дип әйтә алмыйм, менә шул элек әни тәрбиясеннән күбрәк гаиләдәге тәрбия дигән сүзгә мин дә ныграк әйтәм. Менә хәзер Гөлназ, сез иң беренче кемнән сорыйсыз киңәшне? Әнидән әлбәттә консультациягә йөрисең, анда атна саен консультациягә йөрисең, анда врачлар, табиб барбыр шит кеше димме. Ничектер, әни гаилә тәрбиясе ул беренчерәк куям мин үземчә. Ләкин менә шундый мәктәпләр кирәкдер дип саныйм. Менә әле минем лекцияләргә йөрисем барансы, аның ниндидер һичшиксез ярдәме булмыйча калмый әниләр өчен. Әле ул ничектер өйрәтсәләр дә, әле бала тапмыйча аны барбыр күз алламыйсың, әле ничек буласын, бала тугач, кулыңа алгач сабыеңа, шунда гына тулысынча күз алыйсың, минемчә әни булуыңа. Сорауыгыз туды. Әнигездә яныңызда түгел, кая барырга мөмкин сезгә? Кая барырга дип, менә шул консультациягә баралам, бердән-бер ни консультация. Үзегезнең график буенча. График буенча консультациягә барам.
Шундай берәр тәҗрибәле күршем анда таныш апага шуңа баралам инде. Әни булырга җыенган хатын кызның аны да әнисе тәрбияләгән. Шулай буыннан буынга килгән. Иң башта әлбәттә беренче ел җәмгыятьнең тутырыклылы булуы. Элек булган дип әйтәбез менә, аннан соң җимерелде, балаларны дәүләт ягына күбрәк күмәклек ягына күчерделәр, аннан соң шулай тутырыклылыгы җәмгыятьнең булуы кирәк. Бу инде иртәгәге көнгә Иртәгә көнгә ышаныч булырга. Әгәр тутырыклы җәмгыятьтә яши икән, һәрбер хатын-кыз ул үзен якланган итеп, сакланган итеп хис итә. Һәм шул шартларда әлбәттә ул үзенең кыз баласында, ир баласында әйбәтләп тәрбияләргә аңа мөмкинлек була. Үземнең эшем буенча бик күп төрле аналарны күргән бар. Тирә-якта да бар инде ул кызганычка каршы әйтергә була, якын кешеләр арасында да күренә. Хатын кызның баланы бар тик үзенең нинди дә булса мәкерле максатларын тормышка ашыру өчен дә бала табып ятучылар бар бездә. Мин бер туктаусыз бер хатынны бер мәлне миңа якларга туры килде суд вакытында. Менә караклык ясыйда утыра. Нинди дә булса бер җаен табада, буйга уза да, баланы табада амнистиягә эләгә. Чыгып рәхәтләнеп йөри дә, тагын караклык ясый да, тагын утыра. Утыру вакыты килеп җитүгә, тагын баланы таба да, тагын амнистияләгә. Менә шулай итеп, әвел баланы табып алганнан соң икән, аның кулыннан алалар. Шулай итеп 7-гә кадәр тапты минем хәтеремдә, аннан соң да бармаган булса. Менә андый хатын-кызлар да бар безнең арада, ләкин алар азрак булса инде, безнең татар мөхитендә бәлки алар булмаслар да, күренмәсләр дә, андыйлар да бар. Хатын-кыз бала табырга дип уйлый икән инде, ул 15 яшьтә дә булырга тиеш түгел минемчә. Мин аның белән килешә алмыйм. Наилә ханым молодец, булдырган, аның бәхете булган, аның янында нормальный ир булган. Аның әнисе булган нормальныйның ярар. Бу кагыйдә түгел, бу искәрмә. Резида ханымга килгән вакытта мин аны бик яхшы аңлыйм, ләкин иң улыгайган балаларны улыгайган яшьтә табучыларында үз кыенлыклар бар. Ул әле балага да кыенрак. Менә мин әниемнең мәрхүмнең улыгайганнан соң тапкан баласы. Миннән соң да әле улыгайга чыгып 6 бала без семьяда. Ләкин әниләр улыгайган барган сайын, әти-әни улыгайган сайын балага читен. Әни улыгая, әни үлмәгәе, әни авырмагае, аның ул ягы бар. Шуңа күрә табибларның, психологларның, башка белгечләрнең үз вакыты, бала табуның вакыты шул вакыты уңай дип әйтәләр икән, бу буш сүз түгел. Кагыйдә буларак шуңа омтылырга кирәк минемчә. Әлфир Исламовна, мәктәптә, менә бүгенге көндә мәктәп турында да сүз булды бит инде, мәктәптә бу эштә үзенең өлешен кертергә тиеш. Балаларга менә ничек мәктәп программасында нинди булса булачак аналар дигән сүзгә кагылышлы искәрмә программалар бармы? Андый искәрмә программалар юк, ләкин мәктәп һәр вакыттагыча ул тәрбия өлкәсендә инде гаиләдән соң икенче рольне үти. Шуңа күрә мәктәп иң беренче әнине изге әни авторитет итеп тәрбияли. Үзебезнең тәрбияви чараларыбызда без гаиләләрне чакырабыз, әниләрне чакырабыз. Безнең гимназиягә килгән әниләргә карап, безнең укучылар шул кадәр горурланалар, шул кадәр аларга сокланып карыйлар, үзләрен шундый матур итеп аларга күрсәтәселәре килә, үзләренең уңышлары белән уртаклашасылары килә. Безнең бит инде гимназиябыз татар гимназиясе, без аларны татар әниләре буларга өйрәтәбез. Шундый юнәлеш бирәбез. Минем белүемчә, сезнең гимназиядә үрнәк гаиләләрнең конкурслары да оештырылып Безнең гимназиядә үрнәк гаиләләрнең конкурслары, замана баласы, замана гаиләсе дигән конкурслар оештырабыз без. Һәм безнең үрнәк гаиләләре белән мәктәпкә килеп, үзләренең тәҗрибәләре белән таныштыралар. Алар үзләренең бала тәрбияләүдәге уңышлары белән таныштыралар һәм кыенлыклары турында да сөйлиләр. Илдус Усманович, менә монда Илдус хәзрәт әйтте, элегрәк менә әйтәләр, баланы кайчан тәрбияли башларга, карынында ук дип әйтәләр. Димәк, әле карынында кадәр ук та сезнең фикергезчә алдан күпкә алданрак тәрбияли башларга кирәк. Карын дигәннән бит ул ана әгәр дә тәрбияләнмәгән булса, баштан ук менә шушы монда чыл бар, шундый бер барлыкка килә. Ана тәрбияләнгән булмаса, ул карында да тәрбия алмый. Шуңа бит кайтып кала бөтен нәрсә. Анан күкрәк тәрбиясе,
башлана. Без аны карыйбыз ашату гына дип инде. Бу мин ул бит инде психик модель кебек. Юкаган әйтмиләр бит инде ана сөте белән Менә кермәгән, шул аны әйттеләр дә инде. Аннан соң менә без оя тәрбиясе дип атадык инде. Ни өчен менә кошлар бит ояда тәрбияли. Теге учарга өйрәтәләр. Менә мин үземнең бакчадан карап торам инде. Теге куналарда буларны әйләнәләр, тегеләр учып китә. Үзе җим тапканчыга кадәр йөртәләр. Шуңа күрә менә бу тәрбиянең бөтен асылы гаиләдән бала чыгып китәргә тиеш. Әнә хәзрәт әйтмешли балик булгач кына. Кызны да өйдән генә алып китәргә тиешләр. Тагы шуны әйтәсем килә. Ни өчен мин 12-17 яшьне алам? Менә шушы сез әйткән әле карын тәрбиясенә кадәр тәрбияләр өчен менә шушы 12-17 мин үзем тәҗрибәсеннән әйтәм. Мәктәптә эшләгәнгә күрә шушы вакытта бик каты сеңеп кала әхлаки нормалар. Бигрәк тә 12 мин үзем 6 ел 12 яшьтән балаларны укытканым бар 6 ел буена. Менә шунда без эшләсәк, аннан башлана шул күкрәк тәрбиясе, аннан башлана менә шушы карын тәрбиясе, күкрәк тәрбиясе, оя тәрбиясе, аннан менә мәктәпкәчә яшьтәге аны да ерак китәргә тиеш түгел. Шуның өчен лапта мәхәллә мәктәбе булган. Менә әйттеләр бит мәктәп турында. Анда стратегия юк. Әлек мәхәллә аерым булган, китереп бирә булганнар баланы, мәхәлләдә тәрбияли булганнар. Менә шу руждия сыйныфын бетергәнче бала аерылмаган нидән? Гаилә рук системасыннан. Аннан ул теләсә Бухарага китәме, анда Америкага китәме, ансы инде әллә нәрсә кешене үзгәртеп булмый. Менә аналарны әзерләре төрле үзәкләр бар. Менә шундый үзәкләрнең берсе безнең Татарстан мөселманнәре оешмасы оештырган әйме мөселманча тәрбияләп безнең мөселман хатын-кызларыбызны инде мөселман әниләр итеп тәрбиялиләр. Менә мөселман кануннарын үзләштергән, белгән әни, аларның гаиләләре ныграк була дип уйлыйсызмы? Без күбрәк әле мөселман кануннары белән әхлакый нормаларны да сеңдерергә тырышабыз, чөнки кызганычка каршы бүгенге көндә бит инде яшьләребез телевидение аша да, компьютер уеннары аша да тискәри тәрбия йогынтылары үзләренә сеңдерәләр. Кызыксынучылар бармы? Кызыксынучыларның саны әлхәмдүлилләһ көннән-көн арта бара. Һәм бүгенге көндә менә исәпләвебез буенча 500-дән артык кыз бала үзенең теләген белдерде безнең мәктәптә укырга. Шулай ук әле бүгенге көндә урта буын хатын-кызлары да үзләренең тәкъдимнәре белән килделәр. Чөнки менә аларга да бик кызык. Демәк инде гаилә тәҗрибәсе булганнар да килеп сезгә өйрәнәләр. Килеп гыйлем истиселәре килә. Найла ханым, ялгышмасам, бу дәресләрне мөселманнәр оешмасы булдыруга карамастан, анда мөселман кызлары гына түгел, башка дин вәкилләре дә, башка милләт вәкилләре дә килә ала. Һәм киләләр дә ахрысы. Аны мөселман мәктәбе түгел, милли мәктәп итте. Чөнки безгә яулык бәйләмәгән кызлар да килсен. Аларның да бәхетле буласы килә бит инде. Бу дәресләргә йөрүче кызлар да бар ишәлендә. Үзләреннән сорыйк әле. Римма, сезне нәрсәгә өйрәтәләр бу дәресләрдә? Әлхәмдүлилләһ, без шушы дәресләргә бик теләп йөрибез. Римма, сез әле кияүдә түгел, әйме? Әйе. Сез әле туташ. Һәм менә сезнең шәхсән үзегезгә нәрсә бирә менә бу мәктәп? Бу мәктәп минем үзем өчен ничек гаилә корырга, ничек иреңне каршыларга, ничек ирең белән гаилә кору, шушы мәсьәләләрне миңа ачыкларга бик ярдәм итә. Бездә бит ничек гаиләдә без бөтен матурлыгыбызны иребезгә күрсәтергә тиеш. Хәтта шушы яулык ябуыбызда, хәтта иребезгә булган мөнәсәбәтебездә барсы да шушы мәктәптә ачык аңлатыла безнең өчен. Димәк, сезне иң элек ир хатыны буларак тәрбиялиләр, әни буларак түгел инде. Әлбәттә, әни буларак та безгә бик күп дәресләр бирелә, ничек бала тәрбияләргә, ничек моңа әзер булырга. Минем Госмания мөселман урта мәктәбендә беренче тапкыр съемкада булганым бар. Һәм андагы мөгаллимәләр белән аралашкач, сезнең максатыгыз нидә дип сорагач, алар әйткәннәр иде. Без иң беренче чиратта әни тәрбиялибез дип. Һәм менә бүгенге көндә ялгышмасам Госмания урта мөселман мәктәбе бердән-бер уку йорты булып кала, урта мәктәпләр арасында инде менә максатчан рәвештә әни тәрбияли торган. Рәйса ханым, ялгышмасам сез әйткән идегез бу сүзне миңа. Хәзер сезнең мәктәптә булганнар үзгәрмәдеме? Юк, әлбәттә безнең мәктәптә кызганычка каршы бер генә мәктәп, һаманда инде Татарстанга бу бик әз. Без телибез бик нык, безнең бик зур теләгебез бар, шундый мәктәпләр булса иде, һәм безгә ярдәм дә итсәләр иде, шушы максаттан әйтеп китәсем килә. Әлбәттә безнең максат инсафлы, хидиятлы, тауфиклы, үзенең динен, үзенең милләтен аңлаган бер шәхес тәрбияләү.
шушы үзенең дөньясында алып барсын, динендә алып барсын. Тулыгы-мән куәтле, көчле бер шәхес тәрбияләү безнеке. Карагыз, субханалла, бездә Шаһабетдин Мәрҗани хәзрәтләре, Ризаетдин Фәхреддин хәзрәтләре, алар безгә бит үрнәк булып тора. Габдулла Тукай, әгәр дә без аларның әсәрләрен укыгыз, алар барсы да бит шушы мәдрәсәне тәмамлаганнар. Ни өчен без әле татар халкы һаман да уянмыйбыз, һаман да шундый мәктәпләрне булдырмыйбыз, һәм шушы бердән-бер мәктәпкә дә ярдәм итә алмыйбыз. Мәликә, сез сүзне сезгә бирегез. Шуңа шаккатым, ул шушы дәресләр, ни дәресләр дип сорасаң, сорадым да фитнес укыта, өйрәтә. Әйе. Нәрсәгә кирәк ул? Фитнес, чөнки хатын-кыз тулы булсын өчен һәм дә гаиләгә ярарлык булсын өчен ул һәр яктан да булган булырга тиеш. Ул нәфис тә, матур да булырга тиеш. Барлык яктан да гармониялы булырга тиешләр дип уйлыйм. Иң мөһиме шулдыр дип Илфат, әни булу, менә монда без әйтеп киттек, табиба да әйтте, ул 19-25 дигез Мәрия ханым, 19-25. Бу димәк, мәктәпне тәмамладың да, кияүгә чыктың да, әни булдың. Һәм шушы гаилә мәшәкатьләренә чумасын да син эшли дә алмыйсың, үз-үзеңне үстерә алмыйсың. Ягъни карьера дип әйтәләр инде, ләкин бик ямьсез сүз инде ул, бердәм матур сүз Син түгел. хисап турында сөйлисең инде, хисаплы тормыш турында. Әйе, бүгенге көндә бит менә хатын-кыз эшләмичә, өйдә баласын гына үстерү өчен аның ире матди яктан тулысынча тәэмин ителгән булырга тиеш. Һәм менә бу әни генә булу бәхет микән әле безнең җәмгыятьтә? Ана булу, аларга карьера ясарга комачаулы дип әйтеп булмый. Хәзерге вакытта яшьләр 21 яшьтә югары белем алган хатын-кыз. Һәм 21 яшьтән соң 25-кә хәле балалар табарга да вакыты бар. Иң элек әни булу түгел, иң элек карьера ясауны беренчел куя хатын-кыз. Чөнки җәмгыятьтә безнең мөмкинлекләр иң элек шуның өчен булдырылган, әни булу өчен түгел. Ләйсә, син тагын бер нәрсәне онытма. Чөнки бүгенге җәмгыятебездә безнең демографик кризис бер яктан, икенче яктан ирләр җитми. Алар аз. Мин бер дә каршы түгел. Шуңа күрә менә Зөфирә ханым әйтегез әле. Сез 12 ел эшлибез дисез инде шушы мәктәптә. Сезнең шушы да белем алып, шушында сынагы алып чыккан кызларыгыз, туташлар, аларга кияү табуы җиңеләяме? Ул проблема өстендә эшләгәнебез юк, без үзебез. Күзәтү буенча сез Күзәтү буенча безнең мәктәптән яратыбрак алалар кызларны, бездән килеп сайлап алалар. Безнең кызларыбызны яратып алалар. Һәм инде сезнең кызларыгызны әлбәттә тәртиптә, әдәпле җегетләр генә килеп сайлый торгандар. Менә тагын бер сүзем әйтмәкче. Менә беразна мактану булмасын инде. Мәсәлән, үзем 3 бала әнисе. Беренче курстан соң университетта укыдым, бала таптым, кияүгә чыктым, бала таптым, университетны тәмамладым. 2 бала белән тәмамладым. Бу мәктәпләрдә дә төгәлләмәгән идегез әле ул вакытта инде. Сезнең кебек 3 балалы кешеләр бар име? Кайсыгыз әйтсә дә ярый. Менә сез балаларыгызга, кызларыгызга ничегрәк тәрбиялисез? Менә аның рецептларын санап китеп булмыймы? Иң беренче гыйлем алу инде. Балага гыйлем бирү. Шулса кыз бала буламы, ир бала буламы? Әлбәттә, ул иң беренче гыйлемле булырга тиеш. Чөнки ул баланы тәрбияләгәндә гыйлеме булмаса, ул нинди әни була аласың? Аннан соң шәхси үрнәктә йогынты ясамыймы? Әйтик, шул ук хатынның ире белән мөнәсәбәтләре, иренең карашы, үзенең иренә карашы. Әлбәттә, ул иң беренче булып тора, чөнки ул бит инде шул тәрбиягә бәйле бит инде. Менә бүген Илфат, бүген әниләрдән сорасак, баланың кем булуын телисең дисәк, алар минемчә әни булуын һәм әти булуын димәс. Әйтер анда экономист булуын, бай булуын, бәхетле булуын дияр. Рәйсә бик актуаль әйбер күтәрә. Бу әйберне дә кую кирәктер бәлкем. Без бит менә шушылай һаман да безгә байлык кирәк, машина кирәк дип кенә куеп болай гына булмый бит. Әйбәт кеше булсын дип әйтүче ата-аналар да бик күп. Мәдинә ханым, менә бүгенге җәмгыятьтә безнең әнигә әни булу авырмы? Мин менә гомумән тыңлап торам монда. Хәзер без нинди фикергә килеп барабыз, әйме?
Менә ханым әйтте, яшьнең бернинде әһәмияте юк бала табуда диде. Икенче яктан әфәнде менә сөйләп утыра. Безнең гаилә институтлары юк, гаилә кодекслары юк, тегесе юк, монысы юк. Гәрчә әзрәк-әзрәкләр барсаң, теге бар законнары да, гаиләне планлаштыру үзәкләре дә бар. Гаилә кодексы бар бездә. Мин менә гаҗәпләнеп утырам, ничек инде дини гаиләләрдә менә хәзер мин ишеттем монда мәктәпләр барса, мин шуңа куанам, шушындый мәктәпләр яшәвенә, әмма бу безнең әле бик аз хатын-кызларыбызна бу мәктәпләргә йөри. Бу безнең җәмгыятебезнең йөзен характер торган әйберләр түгел. Әмма менә шундый әйбер бар. Менә мин үзем күпме очракларда аптырашта калганым бар. Хатлар киләме? Үземнең бер хат буенча тикшереп язганым бар. Инде мин аның тәгаен теге адресын әйтмим, әмма менә бер 17 яшьлек бала, кыз бала баласын табып, менә шушы бер балалар йортында калдыра. Аннан соң инде шушы баланы яңадан кайтару өчен 23 яшендә кайтару өчен миңа чыга редакцияга, ул вакытта әле замминистры безнең сәламәтлек саклау министры урынбасары Любовь Александровна иде, Никольская чыга, ул миңа шайтып, без бу баланы эзлибез, таба алмыйбыз, чөнки уже ул баланы гомумән югалта булып чыга. Нинди нәтиҗә ясарга мөмкин? Әгәр дә инде безнең әле бүгенге көндә шушындый әзерлек мәктәпләре юк икән, япь-яшь әниләрне менә без күргән сюжет ул бер менә единичный случай русчада әйткәндә, ул менә аз андай кызганча каршы очраклар әйме. Ул шушын кадәр фаҗига 23 яшендә тапкан мисал баланы ташламаган булыр иде. Менә 18дә, 17дә ул әзер булмаган. Юк, безнең җәмгыять әниләр әзерләргә менә мин шука сөйләп утырам, әле менә мин белмәгән идем мондай әйберләрне, әле бар икән ул дини мәктәпләр. Гомумән алганда безнең бит әниләрне әзерләү мөмкинлеге җәмгыятебездә юк. Әйтегез әле, сез бит инде ул хатын-кызларыбыз өчен инде әллә кайчаннан бирле эшләүче, хатын-кызларыбызны тәрбияләүче, шушы журналның вәкиле, Сөембикә журналы дип атала хәзер. Элек аны Азат хатын дия иде кайме, Азат хатын менә ничек шәп яңгыраган бит әйме. Ләкин менә безгә менә журналистларга да менә шушы гыйбрәтләрне күбрәк сөйләргә һәм тәрбияне җәмгыятебез бүген безнең сәламәт дип әйтеп булмый. Җәмгыятебездә бүген әле оешу чоры безнең. Менә шушы җәмгыятебезне сауыктыру юнәлешендә менә шул ук иң беренче чиратта һәрбер атаны яхшы әни, бәхетле әти булсын иде дигән сүзне теленә килсен өчен менә бездән дә җаваплылык сорала бит. Без бит менә үзебезнең мин журналистлар исеменнән әйтә алам инде, җәмгыятебезне әйтә алмыйм бүгенге көндә, әйме. Нинди хат килә, шул хатка без җавапны үзебезнең мәкаләдә, язмаларда әйтәбез һәм юнәлешен бирәбез. Менә бу очракта мин инде үземчә тырышып карадым, ул барып чыкмады, чөнки ул сирри итеп саклан торган әйбер бит ул. Бала уже ул балалык калынган мисал. Балалык калынган, аны уже әйтмиләр. Ул менә гомер буе уже елап яши торган. Менә бу очракны күреп, ишетеп, укып, башкалар инде уйланырга. Башкаларның хәзрәтне башкаларның ялгышында өйрәнергә ул җиңелрәк бит. Мәдинә ханым, каршы төшәсем килә, единичный случай, Орча әйткәнчә 15 яшьлек бала тапкан дип һәм аны ташламаган дип, киресенчә татар халкында бүгенге көндә кайсы гына җинаятны карасак та татарлар арасында бик киң таралмаган. Шулай ук теге балаларын ташлап калдыру яки моның ише пичрак күренешләр бик сирәк. Аллага шөкер, бик сирәк. Инде шулай дип бәхетле уйлап утырыгыз хәзер. Сүз юк утырды. Берне, икене шунда әлбәттә күбесенчә халык. Юк, алай дип без бүлем хәзрәт гафу кылыгыз. Җинаятчылар арасында татарлар да җитәрлек дип, татарлар арасында аз дигән фикергә бүгенге көндә шулай әле без. Шулай бүгенге көндә шулай. Монда татар, рус дип бүлеп булмый беркемне дә. Безнең җәмгыятьтә ул тигез рәвештә таралган, ләкин менә Müslüman cemiyetine eğlenip barganda, Müslüman vaziyeti deyip söylәшкәндә, Müslüman arasında çın yüzü bilen dinge tava buruluşlar arasında cinayet yasaучыларның sanu кимү тенденциясы бүгенге бара. Күңелегезгә тимәсен. Әмма безнең барыбер менә монда дини туташларны, ханымнарны һәм дини булмаган туташлар, ханымнар дип аерырга ярамый. Бүгенге көндәге безнең татар-мөселман җәмгыяте бердәм. Siz de şulay uq Allah Teala'ga şanasız, javluq bəyləysizmi, bəyləmiysizmi? Javluq bəyləgənlər də şulay uq şana. Həm bizə neçik kinə bulsa da şuşuna elekkiga bizning qon degan tushuncha bor, qon uyanuvi degan bir tushuncha bor. Albatta
ул кан барыбер үзенекен җибәрми, барыбер аны хәтәрле пычраклыкларга җибәрми, ниндидер бер шикне тотып тора. Алла Тәала шулай куйган. Безнең асылда ата-бабаларыбыз ислам динен кабул иткәннәр. Без аларга рәхмәтләр укыйбыз. Карагыз, ни өчен без кайтмыйбыз соң? Ни өчен без рухи тәрбиясен бирергә теләмибез? Карагыз, ата-ананы аласың, кем булуын телисең? Инженер, модель анда кем генә булмасын. Ул фақат ләкин Аллаһ Тәаләдән сорамый. Минем балам хәерле, һидаятлы, тәүфиклы, минем өчен мәрхәмәтле, шәфкатьле булсын дип сорамый. Аңа тәрбия, рухи тәрбиясен бирми бит ул. Әлбәттә ул шушы җәмгыятькә карап, җәмгыятьнең бузыклыгын үзенә сеңдереп бара. Анан нинди шәхес булып тәрбияләнсен? Әлбәттә безнең татарларга уйланырга вакыт бар инде, вакыт җиткән инде. Без үзебезнең асылыбызга кайтыйк, тәрбия алыйк. Барысы да менә шушыннан башлана. Мин әни булуны үземнең шәхси бурычым итеп күрәм. Әмма үзем генә бу дөньяга сабый таба алмыйм. Аның әтисе кирәк. Әтисе булып, бәби тапкач, аны үстергәндә дәүләтнең дә катнашы чарасыз, матди ярдәмсез булмый. Шулай итеп без бер-беребезгә кирәк булып чыгабыз. Юкагына җәннәт аналарның аяк астында дип әйтмиләр. Ана булу ул олы бәхет. Алар хөрмәткә лаеклы затлар. Ә менә шушы хөрмәтне казаныр өчен һәркем үзе тырышырга тиеш. Әлбәттә, дәүләт тә, җәмгыять тә һәм шул ук булачак аналар үзләре дә. Кадерсезлек, ямьсезлекнең кайдан һәм кайчан башланганын белүе кыен түгел. Бары тик вакыйгаларны менә шушы кайчан икәнен абайлап калырга гына өлгергәне кирәк. Һәр җомга кичендә очрашып торыйк, сау булыгыз.